ничектер икенче юнәлеш алып китте. Бөтенләй. Укыйм, укыйм, рифмасын таба алмыйм. Каядыр кесәдә, каядыр каткан. Аннан соң инде чагыштыра башладым. Әһә, монда шулай, тагын төшәсең икән, ансы да язылган. Әһә, мен әйтәм, бу бик яхшы. Ләкин менә шушы юлларда философик фикер яшеренгән һәм ята. Икенче шигырь язучыбыз, ул Минкәева Хәзер Габдрахманова Ландыш Салисәнең һәм Хамзәнең кызы. Менә алар икәү булды районда. Икәү булды. Ә калганнары без инде гадәттәгечә традицион формада иҗат итүчеләр. Менә шуның өчен аннан соң әни турында шигырен укыды. Әйеме? Аның район газетасында әни турында мәкаләсе дә басылып чыкты. Янәшәмдә әни булганда, ул унынчы елның 95 нче санында, өченче декабрь, Яңа Чишмә хәбәрләрендә. Мин аны тулысынча күчереп алганым һәм монда аның принципларын кара жирный хәрефләр белән билгеләп куйганым. Менә бөтен яшәү мәгънәсе менә шушы ярты биткә сыйган аның. Молодецтан башка сүзем юк. Давай, дуй шулай. Алга таба давай. Молодец.